Бала үсә мәхәббәттә, ятим икәнен сизми, бәхетле хис итә үзен. Беркем ул серне белми. Ярата әти-әнисе, егет күңеле шатлана, тик кая гына йөрсә дә, ул гел кырга омтыла. Ярата ул киң үзәннәр, иреккә гел ашкына. Билгесез кабергә килеп, матур чәчәкләр сала. Зарын сөйли, дога кыла, билгесез җан рухына. Яшәгән дә киткән кеше. Ни кылган бу дөньяда? Ни кылганын белмим, диде әнисе җавабында. Һәм барын да сөйләп бирә кызыксынган малайга. Бу кабердә әниең улым сине табуга үлгән. Соңгы киемен дә салып, синең өчен җан биргән. Җылыткан сулышы белән назлаган кулларында. Таптык сине нәкъ шушында, әнкәең кочагында. Җирләдек аны үзебез, сез аерылган урында. Кайтыйм өйгә, ә син, улым, кал үз әниең янында. Ялгыз калгач, егет елый әнисе каберендә. Минем өчен биргәнсең син, кызганмый гомереңне дә. Үлемнән йолып алгансың, кочагыңда җылытып, кулларымда йөртер идем, булса сине кайтарып. Салкында саклап калгансың, төреп үз күлмәгеңә. Ниләр белән түлим, әни, синең изгелегеңә? Ялан кырда, әни бәгърем, туңасыңдыр салкында. Үзең кебек җылытыйм әле, күлмәгемне салыйм да. Өстеннән күлмәген салып, егет каберне каплый. Күз яшьләрен тыя алмыйча, янәшә ятып елый. Ана кеше шулай инде. Газиз баласы өчен корбан итә ала гомерен, кызганмый бер дә үзен. Ашыгыйк, без дә исән чакта кадерләргә, сөяргә, гомер биргән өчен безгә игътибар күрсәтергә. Яклыйк, назлыйк, рәхмәт әйтик. Әни, иң бөек кеше. Әнине хөрмәтләсәк, булырбыз без чын кеше.